Үткәннәргә нигә кайтып булмый? Дусларыма бәхет сорар идем, әнкәйемнең назлы кулларына bir irkelep yatıp yıllar idi. Enkeyimnin nazlı kullarına bir irkelep yatıp yıllar idi. Үткәннәргә нигә кайтып булмый? Туганнарга саулык сорар идем, әткәйемнең гармуны моңларына бер кушылып җырлар җырлар иде. Әткәйемнең гармуны моңларына bir кушылып җырлар җырлар иде. Үткәннәргә нигә кайтып булмый? Дусларыма бәхет сорар идем, әнкәйемнең назлы кулларына bir irkelep yatıp yıllar idi. Ənkəyimnin nazlı kullarına bir irkelep yatıp yıllar idi. Үткәннәргә нигә кайтып булмый? Шагыйрьнең туган ягы. Монда һавасы да саф, чиста, агар сулары да нидер кили, хәтта чыршу килгән шәүкәләренә кадәр үзгә сыман. Әсәрләре аша ничә угучысында туган якка, туган туфракка мәхәббәт, хөрмәт хисләре тәрбияләүче Фәнис Яруллинның газиз төбәгендә башкача була да алмыйдыр. Туган яксы яшәп булмый, чөнки бөтен башлангыч туган яктан башлана. Менә шигырьләрне яза башласам да, бөтен проза, даже бернинди табигатькә кагылган әйберне дә шушы үзеңнең туган ягыңнан эзлисең. Образларны язган вакытта да менә образларның туган җирләре кирәк була. Оларның Кем язгансың бу тормышны, кем китабын укыган? Берәүләр яши гөрләтеп,
kimlerdir артта қалған, kimgedir берген барында матурын, рәхәтлеген. Кайберләре аңламыйлар, нигә дип яшәгәнен. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барысына. Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйлар. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Әкияттәй булса иде тормышның эчтәлеге, кайгы хәсрәт күрмишәлә яшәсәң генә иде. Бу дөньяга барыбыз да кунакка гына килгән, җырлыйк көлик шаярышыйк, калганын Ходай белгән. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барысына. Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйлар. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бөтен, без туганнар дисеннәр. Тормыш китабын укысаң, белер идең барында. Ләкин ул язылган инде әниләрнең карынында. Гомер кыска бирелгән дип, бер кайчан кайгырмагыз. Якыннарның кадерен белеп, дуслардан аерылмагыз. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барысына. Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйлар. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Үткәннәргә нигә кайтып булмый? Дусларыма бәхет сорар идем. Әнкәемнең назлы кулларына бер иркәләп ятып елар иде. Әнкәемнең назлы кулларына бер иркәләп ятып елар иде. Үткәннәргә нигә кайтып булмый? Туганнарга саулык сорар идем. Әткәемнең
гармоны моңларына bir kuşalap jırları jırlarıydı Etikeyimnin harmoni moңlarına bir kuşalap jırları jırlarıydı